Демография илкүләм проект тақсаларында тормышка ашырылучы әлеге эшчәнлек %60 кабинетта алып барыла. Табиб көнне 5-8 кешене кабул итә. Гериатрия – это одно из важных и новых направлений в здравоохранении, которое направлено на профилактику, лечение, оздоровление пожилых людей. Специально для этого в Усть-Илимской центральной районной больнице была получена лицензия на этот вид деятельности в 2017 году, и полностью это направление у нас заработало 2 года тому назад. Җирлегебездә яшәүче өлкәннәребезнең сәламәтлеген кайгырту хастаханәнең өстенлекле юнәлеше. Шик-шөбһәләрдән арыну өчен гериатрия кабинетының ярдәме әйтеп бетергесез. Хәзер бит инде күбрәк олар инде зорланалар, давление, жүрәк. Оларга инде менә карап, врач лечениеларын биреп җибәрсә, олар бит инде сөенеп кайтып китәләр. Таблетка бирәләр, укол бирәләр, назначение итәләр. 2022 елда гериатрия кабинетында 282 пациентка медицина хезмәте күрсәтелгән. Шулай ук гомум практик табиблар һәм тор белгечләр дә кабул итүләр үткәргән. Я считаю, что это своевременное решение нашего правительства, что количество средней продолжительности жизни растет, и на самом деле это на сегодняшний день очень актуально и необходимое направление в здравоохранении. Өлкәннәргә кай вакыт бер җылы сүз дә җитә, бер ихлас сүз авыруларны юып алгандай була. Гериатрия кабинеты өлкәннәрдә еш очрый торган авыруларны ачыклау һәм үз вакытында тиешле ярдәм күрсәтү мөмкинлеген дә арттыра. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.